Selam dostlar, bugün 19 may Tatarstan Respublikası matbuatı günü. Şul oңайдан барлык коллегаларымны bu бәйрәм белән котлыйм. Сезгә иҗади уңышлар телим һәм илһам чишмәгез бер кашында саекмасын. Һәм бүген бәйрәм дип Татмедиа каршында махсус чара медиа пикник уздырыла. Биредә бүген төрле редакциядән җыелган журналистлар, танылган кешеләр булачак. Һәм бүген мин аларны бераз сораштырып алачакмын. Беренче эш урыннары кайда булган, иң уңышлы язмалары, чын журналист нинди булырга тиеш һәм башка сораулар. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Киттек. Достар, бу минем коллега Илгизә, я журналист. Кепкасында күренгәнчә Шәһри Казан журналисты. Сиңа ничә яшь, Илгизә? Миңа 19 яшь. Син ничә яшьтән бирле журналистика өлкәсендә эшлисең? Журналистикада мин 10-нчы сыйныфтан бирле эшлим дип әйтә алам. Әйдә әле сөйләшик әле синең журналистикада булган бер инде бик кызык яисә бик күңелсез вакыйга турында. Андый вакыйгалар көн саен диярлек булып тора инде һәр чарада. Аларны минутында, моментында истә калдырасың да, аннан соң онытасың. Мәсәлән, менә язма турында оныттың, редактор сорый, андый булган бармы? Минем пресс-конференцияга 2 минут калганда 8-нче каттан очып төшкәнем бар. Ничексең, канатларың өзелмәдеме? Өзелмәде, әмма фотога төшергән Татар-Информ фотографларына бик зур рәхмәт. Минем фотолар анда чәчләрем булайга тегеләйгә очып үткән иде. Әле ул фотолар әле дә Татар-Информ сайтында бар. Шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде аларга. Безгә, я журналистларга уңышлар һәм киләчәктә нәкъ менә без булачакбыз. Ямдылар. Амин диген. Амин. Дуслар, бу кешене инде бөтенегез дә таныгансыздыр инде. ТНВның генераль директоры Илшат Абуяминов. Илшат абый, бәйрәм белән ничек, кәефләрегез ничек? Бәйрәм рухы. Кәефләр бүген бик әйбәт, кәефләр бүген бик әйбәт, чөнки менә коллегалар белән очрашу үзе бер гомер. Очрашырга кирәк, бәйрәм итәргә кирәк, чөнки безнең эшебез дә авыр. Эшебез бик кирәк кешеләргә. Шуңа күрә без аны җиткерергә тиеш һәр вакыт. Үзебезне мактамасак, кем мактар? Әйе, Илшат абый, мен бүген журналистларны сораштырам. Әйтегез әле, менә сез инде журналистикада ничә ел? Вот миңа 20, сез инде миннән күбрәк димме журналистикада? Мен журналистикада 50 ел. Бу димәк 2000? 10 яшьтән башлап, әйе. Пионерстан программасыннан башлаган идем. 10 яшь булган, 10 яшь тулгач. Илшат абый, аңлашыла, менә журналистикада төрле хәлләр була. Менә булдым бер инде хәл, менә хәзер дә аны искә төшергә авыр, оят һәм менә инде шундый яшь чакта бәлки. Яшь чакта күп хәлләр булды инде. Мәсәлән, Аны озак бит сөйләргә. Мин криминаль яңакларда эшләгән идем. Ул чакта инде һаман теге кешене ничектер эмоциональ яктан һаман теге барып җитәргә дип бер заманны чыккан идек бедеге железнодорожный юлынан да бер кеше һәлак булган, башын кискән поезд белән. Мин шул башын тоттым да, бу кешене кем таныган, шуны шалтыратыгыз телефоннардан дип шулай итеп чыктым. Һаман шуңа менә гаҗәпләнәм, ничек шулай булганмындыр дип. Мин дә шуңа гаҗәпләнәм. Рәхмәт, Илшат абый, һәм сездән журналистларга бер киңәш. Журналист һәр вакыт профессионал булырга тиеш. Дуслар, менә бәйрәм булуына карамастан, журналистлар үз эшен дәвам итә. Шуларның берсе яшь журналист, Татар-Информ журналисты Энҗи Габдуллина. Энҗи, әйтәле, син журналистика өлкәсендә инде ничә ел әйләнәсең? Так, беренче курстан алып, 2018 елда укырга кергән идем. Менә шуннан бирле 5 ел китте. Аллага шөкер. Энҗи, ни өчен журналист һөнәрен идеаль дип санам була, әйтәле? Минем шундай идеаль сорауга, шундай идеаль җавап бар. Бөтен җирдә дә җавап бирә торган бит. Чөнки анда бөтен төрле өлкәдә дә эксперт булып була. Мәсәлән, бухгалтер буласың килә икән, бухгалтер булып карыйсың. Yüzüp карыйсың килә икән, yüzüp карыйсың, очып буласың килә икән, очып карыйсың, анда көрәшеп карыйсың килә икән, көрәшеп карыйсың. Шуңа күрә шундай теге төрле яклап кызык булгангадыр инде идеаль. Ни өчен журналист һөнәре идеаль түгел? Ял юк. Менә хәтта бәйрәм вакытында да эшләп утырырга туры килә. Әйе, бөтен кеше ял иткәндә без эшлибез. Менә шунысы бар инде. Бер карасаң кызыкта, икенче карасаң кызыкта түгел сыман шикелле күп тоела. Шулай да без, Алла бирсә, эшебезне дәвам итәчәкбез. Бәйрәм белән сине, Энҗи, рәхмәт, бик зур эшеңнән белмим. Дуслар, журналистлар арасында иратлар бик күп түгел, шулай да алар бар һәм бик сыйфатлы эшләр. Менә шуның мисалы Рифат абый Каюмов. Рифат абый, сез журналистика өлкәсендә ничә ел эшлисез? 3 ел була. Аңарчы башка өлкәдә эшләдем. Нинди? Шу мәгълүмат чаралары белән бәйле, ләкин дәүләт оешмаларында, матбугат үзәкләрендә.
Рифат абый, менә сезнеңчә журналист эшенең нинди плюс һәм нинди минус яклары бар? Әйдәгез, 3 плюс һәм 3 минус. Әйдәгез минус якларын санамыйк инде бүген. Әйдәгез саныйк инде. Плюс яклары. Менә шәхси яктан үсү бик нык, икенчесе танылу, өченчесе менә шул җәмгыятькә инде файда китерәм дип, шуның белән илһамлану һәм тагын бер плюс ягы дип әйтим инде. Менә без журналистлар бик күп йөрибез бит, бик күп кешеләр белән танышабыз, районнар. Безнең кругозорны арта. Менә шул яклары өстенлек. Минус дигәч инде, гаилә ягыннан катлауларак инде сан гаилә кешесенә бит чыгып китү, кишләрен язырга кирәк. Срочно менә андый вакытлар бар. Алар турында уйламыйсың инде. Шу журналистик профессия сайлагач, шу плюс якларын гына уйлыйсың да алга таба барасың. Шәһри Казан журналистлары белән танышуны дәвам итәбез һәм ниһаять инде гәҗитнең баш мөхәррире Радик абый Сабиров. Радик абый, ничек хәлләрегез бәйрәм белән? Әйбәт, Аллаһка шөкер, барыгыз да бәйрәм белән. Бу көн сезнең өчен никадәр мөһим? Бу барлык журналистларга хөрмәт билгесе дип атар идем. Җитәкчеләрнең, башкаларның һәм менә күреп торасыз, ветеран журналистлар күпме еллар очрашмаганнар, кычатлашалар, аралашалар. Менә шул аралашу бәйрәме һәм хөрмәт бәйрәме. Яхшы, рәхмәт. Һәм менә сезгә баш мөхәрриргә буларак сорау бирәсем килә. Менә чын журналист нинди менә сыйфатларга ия булырга тиеш? Әйдәгез, 3 сыйфат. Оператив, зарланмый торган һәм курыкмый торган. Дуслар, Зилә апа Сабантуй һәм Салават күпере журналларының баш мөхәррире. Зилә апа, сөйләгез әле үзегезнең журналистика өлкәсендә беренче эш урыныгыз турында һәм нәрсә белән ул сезгә истә калды? Бу бер кеше өчен дә сер түгел. Минем беренче эш урыным журналистка ул Салават күпере журналы. Әтием Зиннур Хөснияр танылган журналист. Бу журналны миңа 3 яшь булганда булдырган. Инде имеш синең өчен эшләдем дип әйткән булаймы? Һәм шул журналны укып үстем һәм ул мине шулай алдалап кына, ялганлап кына укып бетергәч, монда үзе тартып китерде һәм мин инде хәзер монда 15 елга якын әтиемнең дәвамчысы булып, балаларыбызга иң матур, иң төсле, иң әйбәт, иң шәп Салават күпере журналы чыгарып, әле инде Салават күпере журналын укып биткән, инде дәүскән егетләргә, кызларга без Сабантуй журналын чыгарабыз. Бу инде тарихи безнең басма, чөнки ул 1924 елда, ышанасызмы, Яшь Ленинче газетасы буларак чыга башлый һәм аны безнең әби бабайларыбыз да, аларның әби бабайлары да укыган име. Хәзер инде безнең балаларыбыз да шуны матур итеп журналны укый алалар. Рәхмәт, Зилә апа. Менә эш вакытында бер инде кызык ситуация, менә аеруча истә калган бармы бер инде анда? Яисә косякман хәрничек атыйлар аны теге. Менә шулар гына истә кала бит инде башлар. Һәр көнне ул косяклар. Һәр көн иртәдән башлап кичкә кадәр без балалар белән, балалардан көтмәгәндә теләсә нинди сюрприз көтергә мөмкин име? Ул Салаватиклар дисең, үзләре бер мәзәк, 6 бала белән без YouTube-ны яулап маташабыз име. Шуңа күрә алар искитмәле, безнең эфир вакыты җитмәячәк. Беләсезме, баштан мин бик борчыла идем, инде хаталар китсә, ялгышсак, хәзер мин моңа бик кул селтәп кенә карыйм. Әлбәттә мөһим хаталар булмасын. Әмма кем эшләми, менә шуның гына хаталары булмый. Хаталар эшли, өйрәнәбез, устарабыз, журналистларыбыз да шулай ук үзләренең усталыгын байыта гына, менә шулай эшли генә өйрәнеп була журналистик эшенә. Рәхмәт бик зур сезгә, Зилә апа. Бәйрәм белән, дуслар. Сау булыгыз. Журналистика һөнәре чыннан да бик уникаль һәм бик кызыклы. Менә нинди генә вакыйгалар булмый. Бүгенге сораштыруыбыз да шуны күрсәтте. Мин үзем дә журналистика өлкәсендә нибары берничә ел гына булсам да, бу өлкә инде хәзер үк минем өчен бик күп мөмкинлекләр бирә торган, бик кызыклы дөньяга әверелеп бара. Һәм киләчәктә дә татар журналистикасы үссен, татар телебез үссен дигән хыялда калам. Һәм бу бәйрәм белән барыгызны да котлыйм. Пока-пока.